Исәнмісіз, турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бадрединова бүгін программада. Татарстанда янгыннар саны арта. Вакытында чыгып, координатларын определять итеп, бу янгыннарын инде тырышабыз урманга кертмәскә. Урман хуҗалыгы хезмәткәрләренә янгын белән көрәш өчен нинди техника тапшырылды бу хакта. Алия Хәйретдинова. Яршалыда ике дәрә компаниясе арасында гауга чыккан, ә шәһәр халкы аптырашта. Безнең управляющая компания фонд Яшлык, а монда откуда ни возьмись уютный двор. Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Яктылык, юл һәм мәктәп. Люди делают за свои деньги, складываются. Казан бистәләрендә яшәүчеләрне борчый торган иң кискен мәсьәләләр Рәния Абдрахманова сюжетында. Җитәкче вазифаларда һәм депутатлар арасында ни өчен хатын-кызлар аз? Не должны идти о квотировании. Аларның санын арттыру һәм моның өчен ниндидер чаралар күрү кирәкме? Фикерләрне Гөлназ Сәйфетдинова тыңлады. Ел көннәре янгын сүндерүчеләр өчен кызу булды. Күп җирдә кырган үлән яна. Соңгы ике көндә 18 очрак теркәле. Социаль челтәрләргә утның урман йортларга күчүе турында да видеолар урнаштыралар. Янгыннар Яшел-Үзән, Лоиш, Чистай, Казанда күзәтелгән. Хәзер аеруча сак булу таләп ителә. Бу чорга урманчылар да ныклап әзерләнә. Бүген аларга материал-техник базаны ныгыту максатыннан яңа техника тапшырылды. Алар кайсы урманчылыкларга бирелде? Министр янгын куркынычы арткан чорга әзерлекне ничек бәяли? Алия Хәйретдинова репортажы. Вон все это смородины были, это малина все вот там вокруг. Хәммәт Вәли Хайумовның бақшасы дашыдағы кішкенә генә йырты, хәтта мотоциклы да күлгә әйләнә. 87 яшлык пенсионер берничә соты җирдә кышка җитәрлек итеп яшелчә үстерә торган була. Быел сатып алырга туры киләчәк, ди яңыннан зыян күрүче. Мин ахырдан гына күрдем, абитка халык мин утыртып чыктым. Утырттым барсында. Ә чеснокклар чыкканы инде уже зурук иде. И ашарга кердем, чыккан йөрмә уже кычкырдылар миңа, Доминика зыяна дип. Кара төтен таралуын күрүчеләр янгын бу йортка кырдан күчте ди. Биредә алдагы көнне генә кыры үлән яна, аннан ут якындагы урманга да каба. Пониз вот так, вот где сосны. Монда созлык ялкын наратларга кадәр барып җитте. Бу тирәне дә урап узмады. Татарстанда ял көннәре чын мәгънәсендә кызу булды. Казан су яр буе янды. Лоиш районының Тангаши бистәсеннән ерак түгел кырган үләнгә ут илә. Чистайда исә ялкын үләннән йортларга күчте. Республикада шүпшар януның 73 ышырағы тіркәлген, космостан күзәту системасы ғына да 36 термик нықтаны белгілей. Президент Рүстәм Миңніханов Шимбәкінні район башлықларына барлық сақлық шараларын көрерге қуша. Местные власти должны смотреть, но это желез. Хорошо, что быстро отреагировали. Надо нам посмотреть, если есть какие-то угрозы, если вот погода будет такая, может ограничить нам доступ к лесным массивам. Без бүгіні бұл машиналардық, бұнымында субсауыты, мотопумпасы. Хәзер республикада урман хужалықлары кереклі техника білен тәмін етілген. Бүгін тағын 13 бензин білен үшіревші пышқы, хова үрдіру жиқазы қобызу аппараты, мобил метеостанция хам УАЗ машиналарын олып кеттілер. Техника Бұлғар урман хужалығына да беріле, ондағы урман Ульяновский үлкесі білен шектеш. Күршілерді яңын шығу үшірақлары бар. Мұнымында комплекслар юқ еді. Бұл бізге бік те вақытлы болады. Потому что пожароопасный сезон башланып килә. Карап тырышка гап-гади трактор. Әмнә бу яңгын сүндерү техникасы тракторның менә шундый багы бар һәм аңа 3 тонна су сыя. Бу инде әлбәттә яңгын сүндерү өчен менә дигән ысул. Техниканы экология илкүлем проекты буенча сатып алалар, моңа 190 миллион сумга якын акча тотыла. Фиксация ясыйбыз шул термоточкаларны, вакытында чыгып, координатларын определять итеп, бу янгыннарын инде тырышабыз урманга кертмәскә. Тәртип буенча инде без тиеш аны 5-6 сәгать ичендә бөтен яктан ресурсларыбыз бар, ул янгыннарын сүндерергә. Хәзер республика урманнарында 700 кеше кизе утыра, шулай ук 362 берәмлек техника бар. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан очракта урманнардагы янгыннарга каршы көрәшкә коткаручыларны да җәлеп итәргә мөмкиннәр. Алия Хәйретдинова, Наталья Мезина, Алмаз Зыядинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Яршалада ике идаре уюшмасы арасында гауга чыккан. Бу хәлне 65-нче комплекста яшәүчеләр безнең редакциягә мөрәҗәгать итеп сөйләде һәм эшен ачыгыны үтенделәр. Алар үз йортларына хезмәт күрсәтүче идарә компаниясенең алышынуын белеп ала. Моңарчы яшьлек фон хезмәт күрсәтсә, март өчен счет фактурны уютный двор уюшмасы китерә. Халык әйтүенчә, алар идарә компаниясен алыштырабыз дип гариза язмаган. Хәзер алар тикшерү комитеты белән прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Теманы Фәйрүзә Мәҗитова өйрәнде. Кинде шок каттык. Килде квитанция. Уютный двор дип язылган име. Бер строчкада анда долг предыдущей компанияга чыгарганнар име. И биздин управляющий компания фон яшлик, а мында откуда не возьмись уютный двор. Яршалының 65-нче комплексындагы 4 йорт хуҗаларына март өчен түләү кәгазьләре алар өчен яңа уютный двор оешмасыннан килгән. Халык шунда гына үз йортларына хезмәт күрсәтүче идарә компаниясенең алышынганын аңлап ала. Не собирались ни в какой уютный двор. Без беркая да кушерге жиын маган идек, тыныш гына яшидек. Без идарә компаниясенең канагат, ниге без аннан кушерге тиеш? Бу монда яшәүчеләрнең яңа идарә оешмасы вәкилләре белән беренче очрашуы. Яңа идарә компаниясе белән килешү төзүмәдек тиләр. Я не заключала с ними договор. Мин килешү түзмәдем, ә бу документта минем исемнән кул куйганнар. Бу минеке түгел. Оказывается, 30 октября бюллетень я подписала. Мин 30 октябрьдә бюллетеньгә кул куйганмын икән. Мин ул көнне берничек тә кул куя алмыйм. Мин ул көнне сиңлемнең туенда Самарада булдым. Яңа идарә компаниясенә күчүгә күршедәге тагын 3 йортта яшәүчеләр дә каршы. Моңарчы йортларның барысына да яшьлек фон оешмасы хезмәт күрсәткән. Ә быел Татарстанның дәүләт торак инспекциясе монда яшәүчеләрдән идарә компаниясен алыштыру турында документ алган. Бу йортларда яшәүче халык аларның йортларына уютный двор оешмасы хезмәт күрсәтәчәк дип хәбәр җибәрде. Безгә документларын тапшырдылар. Дәүләт торак инспекциясе бу протоколларны тикшерә. Кворум булса, ягъни йортта яшәүчеләрнең йортсы имза куйган булса, без идарә компаниясен алыштыру турында карар кабул итәбез. Хәзер йортларның законлы рәвештә күчү-күчмәү мәсьәләсе судта карала. 65-нче комплексның 10-нчы йортында яшәүчеләр шикаяте халык файдасына тәмамлана. Бу йорт милекчеләрен җыелыш була дип тиешенчә алдан кисәтмәгәннәр. Кворумны исәпләгәндә йортның гомуми мәйданыннан кимрәк мәйдан күрсәтелгән. Судка мөрәҗәгать итүче як 67 кешедән без җыелышларда катнашмадык дигән документ күрсәтте. Алар тавыш бирүдә дә катнашмаган. Татарстанның дәүләт торак инспекциясе судта бу аризаларның булуын раслады һәм алар хукук саклау органнарына җибәрелде. Анда гомуми җыелыш вакытында тавыш бирү документларының ялганмы, юкмы икәне тикшереләчәк. Әйенәше йортта яшәүчеләрнең шундый ук шикаятен Яршалы суды җомга көнне кире какты. Хәзер ике идарә компаниясе дә суд карары белән килешмичә Татарстанның югары судына мөрәҗәгать итәргә җыена. Просто идет в наглую. Экский захват. Монда безнең йортларны тартып алалар. Без фатир хуҗалары белән берлектә аларның һәм үзебезнең хукукларын яклаячакбыз. В 2020 году от жителей 65-го комплекса были обращения к нам. 2020 елда 65-нче комплекстагы йортларда яшәүчеләрдән хезмәт күрсәтүне безгә тапшыруны сорап мөрәҗәгатьләр килде. Без имза җыярга хукуклы түгел, беркетмәләр дә тутыра алмыйбыз. Шуңа мин бу сорауга җавап бирә алмыйм. Соңгы сүзне югары суд әйтәчәк. Хәзер фатир хуҗалары хәлгә ачыклык кертү өчен прокуратура белән тикшерү комитетына мөрәҗәгать иткән. Без бу хәлне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Шолодан Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Ауылда да шәһәрдә дә яшәү сыйфаты бер төрле булырга тиеш. Әлегә исә үзләре шәһәргә карасалар да, башкала читендәге бистәләргә инфраструктура җитми. Бу хәлне бүген Казан мэриясендә узган эшлекле түшәмбедә карадылар. Башкала территориясендә 97 бистә исәпләнә, урыннары төрле булса да, проблемалары уртак. Юлсызлык, мәктәп, бакчалар җитмәү, яктырткычлар аз булу. Рания Абдрахманова дәвам итә. Вот наверх поднимитесь, ага. Или вот здесь, вот, пожалуйста, в первую улицу. Казанның Вознесенская бистәсе. Монда яшәүчеләрне күп еллар борчыган мәсьәлә юллар. Вы проедете, посмотрите, вот здесь есть дороги? Үзегез карагыз, юл бармы? Хәр урамда шулай, бигрәк тә аның элеккеге өлешендә. Асфальт булганы да юк, булмас та инде. Юлларга төшелгән вакыт ашны да халык үз акчасына салдырды бит. Очень убитые дороги. Юллар бик начар, транспорт та күп хәзер, автобус та йөреп тора, машиналар да гел йөри, шуңа юлда чокырлар. Казанның бистәләр саны буенча иң зур җирлеге Совет районы. Биредә 41 торак пункт исәпләнә. Һәм анда 51 мең кеше яши. Халык саны буенча ул Татарстанның Зәй районына тиң. Әмма районнарның инфраструктурасы да бер үк төрлеме. Әйтик, шул кадәр кешегә Совет районы бистәләрендә 11 балалар бакчасы, 4 мәктәп бар, Зәй районында исә 21 балалар бакчасы, 23 мәктәп.
Строительство соцобъектов для всех категорий граждан на территории жилых массивов является одной из наших приоритетных задач. Социальные объекты түзілуші біздің алда тұрған ең зор борышларының бірсі. 2014 жылдан берлі 8-бестеде 1555 бала үшін 11 бақша түзілді. Бұл Константинов қойанында 400 орындық 2 бақша көтерлер деп көтілі. Вершнев Хампривольныда мектеп түзу үшін орыннар ізлейбіз. Совет районында социальные объекты хам юллар мәселесі біршіса, Вахитов хам Идел бойы районлары бестелерінде коммуналь хужалық шілтерлері тузған. На сегодняшний день износ сетей в некоторых поселках достигает критической отметки. Хужасыз су шелтерлерін водоканалға тапшырасы бар. Олар тузған халде. Йоқтылық мәселесі әкірінлеп халитлі. Йоқтырақ, демек, қорқыныш түгіл. 5 йыл әлік бесте орамларының 60%-ында от бағаналары болса, хазір 80%-ында. Қозан яны бестелерінің көбісі 2007-ші йылларда башқалаға қошылған. Шәһәр белән ауыл арасындағы шикләрні бітіру хазір түп мақсатларының бірсі екенлігіне Қозан мэрі ойрым басым ясады. Те же салмычы, эти были настоящие, такой сельской, красивой деревней. Шулық салмышы, матур бір ауыл еді. Халық сыйырлар тұтты, Қозанға сүт ташылар еді. Хазір не көрек, темір атларда желдіртелер, сыйыр тұтушы да йоқ. Әбетелі 10-15 жылған ауызды. Қызғаныш, социал хам инженер структуралары шунды йоқ тездікті әтсілерге өлгірмей. Татарстан президентінің бестелеріні өстіру институтына зұр өміт бағлана. 2030 жылға қадар Қозан агломерациясын өстіру программасы бойынша шәһәр белән ауыл яшау сифаты бойынша тигізләшергә тиеш болашақ. Рәния Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Қозандағы лесной городок тұрақ комплексында 2019 жылдан берілі балалар бақшасы ашылмай. Не үшін милікшілер орасындағы низақтан ота-аналар хәм сабайлар зиян көре. Бұқақта толырақ Реальный время интернет газетсінде оқығыз. Татарстан ішкі ішлер министрлігі хабар ете, қойбір интернет сайтларда, социал шілтер хәм мессенджерларда, Россия тәбәклерінде рұқсат берілмеген болса да планлаштырылған шаралар турында мәғлүмет тарала башлады. Министрлік мұндай акцияларда қатнашмасқа, шақырылған урынарға келмәскә һәм үз туғандарын, бигрәк тә балиғ булмаған яшьләрне кисәтергә шақыра. Исегезгә төшерәбез, республикада коронавирус белән бәйле чикләүләр әле дә үз көчендә. Кешеләр күп җыелган урында вирус йоқтыру куркынычы арта. Шулай ук канун буенча дәүләт органнары һәм ашыгыч хезмәтләр биналары янәшәсендә митинг ойыштырға ярамай. Ішкі ішлер министрлігі тәртіп сақлау үшін барлық керекті шаралардың көріләшегін ескерті. Әгер де бұ қағидалар өтелмесе, хықық бұзушылар қолға алынашақ әм жауаплылыққа тартылашақ. Ғынвар айындағы законсыз митингылардан сын Татарстандағы бірінші жинаетіші бойынша бүгін Яршалыда суд қорары шығарылды деп хабар ете Татаринформ агентлығы. 25 яшлік ирегетіні масы көлем тәртіпсізлікке шақыру мәддәсі бойынша ғайыплі деп таныдылар хаманың 6 ойға ирегін шекле ешеклер. Егіт бұл уақыт ішінде көп күші болған шараларда қатнаша алмай, жазаларына өтәту федераль қызмет идарәсіне ойға бір тапқыр барып көрінергә тиеш була. Шулай ук тұру орнын, ішін һәм оқыған жерін өзгәртә алмай. Мұнан тыш шәһәрдән китерге рөхсәт юқ. Іш шунда быйылның ғынварында ол социаль шілтерді законсыз акцияларда қатнашырға хаманда хакимият вәкілеріне қарата күш қолданырға үндеген бола. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Кеңесле эш тарқалмас. Обратная связь с населением очень важна, нужна. Қозанда халық һәм хакимиятның интернет аша элемтәдә тұру турында сөйләштеләр. Бу хакта толырақ Илгиз Шәкүров. Йынның да үз бәйрәме бар. 8 яшьтә шакта хәтта безнең өйдә сәке бар иде. И шунда киіз келәм иде. Борынгыдан қалған келәм басу йоласын бүгелмә халкы әле дә белә. Тулырақ Филүзә Хәмидуллина. Бүгін Рустам Миңнеханов Қазақстанда ішкі сапар белән болды. Оланда президент Қасым Жомарт Тоқаев белән ұшыраша, олар сәуде, иқтисад өлкәсендә элемтәләрне нығыту, сәнәгаттәге хезмәттәшлекне арттыру турында сөйләштеләр. Шулай Қазақстан президенты пандемия тәмамланғач үзләрендә Татарстан көннәрен үткәрү тәкъдимендә әйтте. Моннан тыш алар Нур-Султан шәһәрендәге бер урамга Абдулла Тоқай исемен бирү мәсьәләсендә карыйлар. Тағын бір атнадан бейік татар шағиры Ғабдулла Тоқайның 135 еллығын белгілеп өтешекпіз. Шылыңайдан Татарстан президенті Рустам Миңнеханов Инстаграмда шығыры флешмоб башлап жіберді. Ол блогер хәм танылған шәхсілеріні оңа қушылырға үнді. Журналист Максим Шәрафеддинов оңа ұзған атнада қушылса, артист Константин Хабенский бұяларда шығыры қыды. Ол шүрәліні сайлаған. Этот лес благоуханный, шире моря, выше туч, словно войско Чингисхана. Многошумен и могуч, летний лес изобразил я. Не воспел еще мой стих нашу осень, нашу зиму и красавиц молодых.
Холық білен хакимет орасын интернет не дәрежеде йоқын айта. Шелтерлі үлімті ердемінде кішілеріні бұршыған нинди мәселелеріні қалителер. Бұ қақта бүгін Қозанда сүйдештілер. Фәннер академиясында 2 күнлік курслар ашылды. Ол хакиметнің интернетті нәтижелі шлеуі деп отала. Онда 130 кіші қатнаша. Олар хакимет вәкелері, матбуға сырқатиплері, социал шелтерлерді шлеушілер. Толырақ Елге Шакуров. Республика не просто следует трендам, она их создает сама. Кешелер белән аралашуда Татарстан үз алымнарын булдырды, дип президент аппараты җитәкчесе Әсхәт Сәфәров. Бүген залда көн саен халык белән интернет аша аралашучы кешеләр. Обратная связь с населением очень важна, нужна, вы об этом прекрасно знаете. Халык белән туры элемтәдә торуның ничек мөһим булуын сез үзегез дә беләсез. Татарстан президенты да бу мәсьәләгә аерым игътибар бирә. Юкка гына без төбәкләр арасында беренчеләрдән булып халык контролен булдырмадык бит. Халык контроле хакимият белән халык арасында интернет аша элемтә урнаштырган иң уңышлы проектларның берсе. Ол Татарстанда 2012 елдан бирле эшли. Су юк, юллар төзек түгел, көн сайын порталга йөзләгән мөрәҗәгать килә. Тормышка ашырылган тагын бер проект төбәк белән идарә итү үзәге. Ул халык белән хакимият арасын якынайтты, ди белгечләр. Мондый үзәкләр Владимир Путин кушуы буенча цифрлы икътисад ил күләм проекты нигезендә оештырылган иде. Ел саен күбәя менә бу җәһәтләр. Сузылырга тиеш түгел ул. Безнең мәсьәлә менә бер ничә көн өчен ул заявкалар чишергә тиеш. Халык контроле порталыннан тыш бездә Россия дәрәҗәсендәге инцидент менеджмент системасы эшли. Ул халык мөрәҗәгатьләрен социаль челтәрләр аша кабул итәргә мөмкинлек бирә. Когда президент давал поручение. Төбәк белән идарә итү үзәкләрен булдыру бурычын куйганда Владимир Путин Татарстанны үрнәк итеп китерде. Чөнки сездә халык белән хакимият арасында элемтә көчле. Нәтиҗәле интернет мәйданчыклар уйлап табу белән бер рәттән аларда эшләр өчен белгечләр дә кирәк. Татарстан бу өлкәдә дә алдынгылар рәтендә. Федераль дәрәҗәдәге лидеры интернет-коммуникация конкурсында республикадан 20 катнашучы ярым финалга үткән. Бүген аларда бар иде. Проекты совершенно разные. Сезнең республикадан катнашучылар төрле проектлар тәкъдим итте. Һәм алар барысы да халыкның тормышын яхшыртуга юнәлдерелгән. Белем бирү курслары 2 көн дәвам итәчәк. Анда 130 кеше интернет аша элемтәдә булуның яңа мөмкинлекләрен өйрәнә. Татарстан дәүләт хезмәтләрен цифрлы форматта күрсәтү буенча да күп эш алып бара. Һәм болар барысы да кеше тормышын яхшырту өчен кирәк, ди катнашучылар. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт думасында депутат хатын-кызларының санын арттырырга кирәкме? Бу темага бүген Волга эксперт клубы әгъзалары фикер алышты. Очрашуда Дәүләт думасы, Дәүләт советы депутатлары, федераль белгечләр катнаша. Бүген сәясәттә хатын-кызларның урыны, аларга мөнәсәбәт нинди? Ир-ат һәм хатын-кызлар тәкъдим иткән закон проектларын да чагыштыралар. Көзен сайлау парламентта гүзәл затлар артырмы? Фикерләрне Гөлнә Сәйфетдинова тыңлады. Фикер алышуда 5 ир-ат 2 хатын-кыз катнаша. Сәясәттә дә бүген хәл шундыйрак. Россия Дәүләт Думасында ханымнар 15% тирәсе. Төбәк парламентларында да шул тирә. Көзен Дәүләт Думасына сайлаудан соң анда хатын-кызлар артыр дип фаразлап буламы? Сегодня из тех, кто заявился на праймериз в республике. Республикада праймеризда катнашырга тилек билдирүчүлөрнүң 20% гана хатын-кызлар, аларнын барысы да депутат булмаячагы аңлашыла. Гәрчә мин саясатка баруучу гүзәл затларның бу адымга жооплу карауына ышанам. Я заявилась на праймериз. Кагыйдә буларак хатын-кызлар сайлауда бик аз катнаша, ә сайлаучылар арасында гүзәл затлар күбрәк булса да, алар гадәттә ир-атлар өчен тавыш бирә. Тилектәшлектә юк булып чыга. Шулай да аерманы бераз кимитү өчен думада квота кертергә дигән фикер яңгырый. Мексикада квота кертеп караганнар иде. Андан файда булмады. Нәтиҗәдә парламентка кемне туры килә, шуны җыя башлыйлар. Чөнки хатын-кызлар җитми. Эш квотада түгел, һөнәри осталыкта. Парламентка килгән бу кешеләрдән файда булырга тиеш. Решение вопроса в виде квотирования. Квота кертү нәтиҗәле булмас дип уйлыйм. Парламентның составы нинди буласын сайлаучылар билгели, бу аларның хукукы. Әмма гендер буенча составны карасак, идарә итү структураларында ир-атлар күбрәк булуын таныйбыз. Шул ук вакытта тикшерүләр гендер төрлелеге булган оешмаларның уңышлырак эшләвен күрсәтә. Сәясәттәге хатын-кызларның никадәр нәтиҗәле эшләү турында да фикер алыштылар. Законы такие, можно сказать, тоже женские. Алар кабул иткән законнарны алсак, ул хатын-кыз законнары дип әйтеп була. Алар бер юлы депутат һәм хатын-кыз буларак чыгыш ясый. Ни сөйләгәнен, нәрсә тәкъдим иткәнен аңлап эш итә. Исследование. Берләшкән Милләтләр оешмасы үткәргән тикшерүләр бар. Алар күрсәткәнчә, әгәр парламентта хатын-кызлар 20%-тан аз икән, балачак белән бәйле сорауларга зыян килә. Ә 30%-тан аз икән, хатын-кызлар проблемалары чишелми. Әмма бу квота булырга тиеш дигән сүз түгел. Хатын-кызлар үзләре максатчан булсын иде. Өстәвенә социологлар сәясәттә хатын-кызларга ихтыяҗ зур булуын күрсәтә. Җәмгыять гүзәл затларга хас кайгыртучанлыкка мохтаҗ. Милләт Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Идил һәм Шулман йылғасы буйлап теплоходта сәяхәт итәргә теләсәгез, Волга-Волга ойышмасына мөрәҗәгать итегез. Казанда компанияның филиалы ачылды. Үзенчәлекле маршрут, кызыклы программа әзерләгәннәр. Татарстанлыларны бу җәйдә онытылмаслык сәфәрләр көтә. Ура! Волга-Волга ойышмасының Казандағы филиалын тантаналы төстә ачтылар. Татарстанлыларны хәзер якты, иркен заманча офиста көтеп калалар. Наши теплоходы с Татарстан. Біздің теплоходлар 21 жылдан артық Татарстан аша йөриләр. Круизлар түрлі Астрахан, Ленинград өлкәсе, Мәскәу, Ярославль, Петрозаводск һәм Пермь. Хәзер біз Татарстан халқына якынайдық. Волга-Волганың филиалы Қозанның Мәскәу урамындағы 43-ші йыртында 2-ші қатта 21-ші офиста орнашқан. Бергә килүчеләрне һәр чак шатланып қаршы алалар. Дорогие друзья, приглашаем вас. Сізні Қозандағы офисымызда күтіп қолабыз. Әкеті теплоходларда Шулман һәм Идел елғалары бойлап мауықтырғыш сәяхәтләр ұйыштырабыз. Я попал на теплоход компании «Волга-Волга». «Волга-Волга» компаниясы белән инде 18 ел ял итәм. Алар белән күңелле. Теплоходқа кіргеш үк шоу бәйрәм башлана. Хатыным белән дә мин шунда таныштым. Біз бик шат. Хәзер Павел Бажов, Михаил Кутузов исемендәге 3 палубалы һәм 4 палубалы Владимир Маяковский теплоходларында Россия буйлап онытылмаслык яллар көтелә. Илдар Сафиуллин, Марат Зәйдуллин, Яңагасыр каналы. Бүгелмә районы Татар Димскәй авылы халкы әле дә киездән келәм суга. Биредә Татарстанның бердән бер келәм остасы Роза Рәхмәтуллина яши. Тормыш иптәше рәссам Дифак Рәхмәни белән алар 100-гә якын келәм иҗат иткән. Хәзер бу эшне авылдашларына да өйрәтәләр. Ак йын бәйрәме дә булдырганнар. Аны Татар Димскәендә ел да уздыралар. Киездән келәм сугу. Нигә сабынлы су кирәк? Борынгы шөгыльне Филизә Хәмидуллина күреп кайтты. Илгизе Миннехаева бер сарықның юнын ярты сәғатты алып бітірәм. Элек ауылларында 8000 башқа есепленген сарық фермасы була. Усталығын шунда шарлай. Июн айы башында башлайлар аны, 5-ші июндерде Сабантуйы башында Сабантуй өткәштен менә шушыны бер ай ішінде алып бітірәләр иде. Яхшы болсын өчен. Әбу Роза Рәхмәтуллина районда гына түгел, ә республика күләмендә киездән келәм басучы бердән бер оста. Элек татар авылларында бу зур кәсеп булган. 1979 елда тормыш иптәше белән бу һөнәрне торгыза башлый. 100-дән артык келәм басалар. 8 яшьтә чакта хәтта безнең өйдә сәке бар иде. И шунда киез келәм иде. Аны минем Мәклифе әби ясаған болған. Хәзер бу ауылда мәктәп балалары да йын эшләнмәләре баса башлаган. Роза Халитовна өйрәткән буенча, без инде үзебезгә камзуллар, үзебезгә дип әйтәм, үзебезгә камзуллар да басып карадык. Идәннәргә бәләкәй-бәләкәй келәмнәр бастык. Чтобы связать эти сапожки, как минимум 3 дня нужно. Ойык башлар бизәлгән итекләр, ал япкычлар йын бәйрәмен биредә елда уздыралар. Аңа күрше авыллардан да осталар килә. Носочки, допустим, это вот удмуртские у нас, это вот татарские. Утморт башкорт ыйык башлары бу. Мынсы татарларныкы. Төрле милләтнең үз бәйләү алымы. Безнең авыл күп милләтле. Әлеге эшләргә әбиләр күңелләрен бирә. Чигелгән сөлге, бишек, сандыклар авыл мәдәният йортында менә шушындай музей дә булдырганнар. Ә биредә татар халык ашлары, кыстыбый, бәлеш, эш пишмак авыл халкы юн бәйрәмен зарыгып көтәбез диләр. Чөнки биредә һәркем үзенең осталыгын күрсәтә ала. Сәхнәдә тагын бер йола, ырышыгы мәсем. Авыл хатын-кызлары җеп ирләүдә, келәм басуда гына түгел, җирдә дә үзара ярыша. Татар Димскәен хәзер әйләнә тирәдә юн авылы дип тә йөртә башлаганнар. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге йылы уңайыннан биредә югалып барган башка йолаларның да бәйрәмен уздырырга ниятлиләр. Бөгелмә районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Күңел берлән сиям бәхтен татарның. Күрергә җанлылык вакытын татарның, татар бәхете өчен мин җан атармын. Татар бит мин, үзем дә шын татармын. Габдулла Тукай. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты в Ниссан иди. Там скидка 350 тысяч и резина в подарок. Спешите в автоцентр РРТ. 4 5 3 единицы. Все карты от Акбарсбанка созданы для лучшей жизни. Вы выбираете ту, что будет лучшей именно для вас. Живите лучше. Акбарсбанк.
Татарская межрегиональная ветеринарная лаборатория оказывает услуги по обеззараживанию, фумигации, подкарантинной продукции складов и элеваторов. Казань, улица Родины, 25А. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 32-0101 и на Чуйкова 54Б. Поздравляем наших победителей в дисциплине «Экономные покупки». Продсклад «Победа» – выбор бережливых людей. Совершай покупки и получай выгоду. Абдулла Тукай исемендеги Этне Татар Дәүләт Драма Театрының Хай Уахитның Бірінші Мәхәбәт спектакле белән Казан гастролләре. 17 апрель Константиновка бистәсе, 20 апрель Галиаскар Камал театры, 29 апрель Юнус мәдәният сарайы. Яш чикләве 12+. Только в апреле в «Лада Канавто» на Минской 1 купить новый автомобиль вы можете с ощутимой выгодой до 30 тысяч рублей. Если «Лада», то «Канавто». Звони и узнавай подробности. 512-12-12. Әтиян егізіне, яқын кардашығыз нешек сүйсегіз, милләтігізіне де шулай сүйегіз. Милләтігіз үшін хызмет итуіне, жанығызға зур табыш деп санағыз. Халыққа хызмет иту... Дәулет кәдә хезмәт итү булар. Ризаэддин Фәхретдин. Сез бодынада хаватрышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сусмагыз Даниил мастерга кишиттереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик апрель азагына кадәр китереп бирү фатирга кадәр мөнгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең үҗди проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Даниил мастер телефон 260-766. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав, даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Прямо сейчас запишитесь на прием в «Доктор Ост» за полцены. Доктор Ос Федерашилтердің медицина үзегі сізге операциясыз хам ауыртусыз, умыртқа болғанасы хам буынлар білен болған проблемыны халетуда ердәмете. 12 ел давамында Россияның 10 шахарында клиника табиплар ердәмінде 39 мүнгә яқын кіші операция самыша ердәметілген. Әмінә хазір хава түш турында. Яндекс погоды мәғлүмәті бойынша. Күньяк күншығышта. Мүгілмә болу озна қайда ояз күн 10 градус жылы. Түньяк күншығышта түбән камы ершалы олабуғадам ояз үшен бұлытлы хава 11 градус. Түньяктам оқтаны шәгіржі мензелі ескеда күйашлы күн сүйіндірешек жылылық 12 градус. Түньяк күн батыштам орша көкмара болдашта күйашлы 10 градусқа қадар жылым. Күньяк көнбатышта Болгар буе шүпрәлдә ояз 12 градус. Чистая нурлатмамады Чирмешендә яум төшемнәр көтелмим 11 градус жылы. Төнлә республикабызда 3 градуска кадәр суытам. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Варикозны тиз ауыртусыз һәм операциясыз дәвалыйбыз. Варикозы нет лазерлы хирургия клиникасы. Казан шәһәре Достоевский урамы 40-нчы йорт. Клиника варикоза нет на Достоевского. Скидка 50% на прием с УЗИ. 212-2040. Весна на Аптечной улице. В бережных аптеках, аптеках от склада и икона. Снижение цен. Теуфон 99 рублей. Цитрин 129 рублей. Мирамистин 339 рублей. Покупай выгодно. В бережных аптеках, аптеках от склада и икона. Республика халқының артық шығымнарсызғына үз сәләмәтлігін қойғырты мүмкіндігі бар. 1 апрельдан 30-на қадар икона, бережная аптека, аптека склад даруханәләрендә бәйәләрне төшіру акциясы уза. Мәркәзебіз Қазанда ояз 10-12 градус жылым, жел күн батыштан күшлім. Атмосфера басымы түркіміш бұғанасының 764 мм тәшкел етті. Хауының шағыштырма шәдімлылығым 31%. Жерінің магнит қаратыныш. Сізнің үшін яңа бір мәғлүмәт. Татарстанның техник инвентаризация бюросынан мәғлүмәт. BTRT.ru рәсми сайты аша заказ бергенде 10% ошлама алығыз. Стойте! Если делать по уму! В БТИ пора ему ему. Решение спорных вопросов и определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму.